Программаны шоу-бизнес, сәхнә, эстрада дөньясындагы тема белән дәвам итәбез. Һәм шуның белән тәмамларбызда. Татарстан Данын Төрек-видение фестивалендә Айдар Сөләйманов яклаячак. Бу исем атна дәвамында шактый яңгырады. Ә үзе кем соң ул? Август айында шаулаган Алтын Казан мюзиклында төп рольне башкарган егет ди үзе. Айдар Сөләйман үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында адымнарга сөйләде. Ат уртасында ойнар итеп яна торган ушак дисәм дә була. Ул минем хәзер символ буларак минем белән гел йөри. Атлар чаба дип җырлап, Төрек-видение сәхнәсен яуларга җыенган егет бу. Айдар Сөләйманов ат татарның бер символы булса, Айдар өчен хәзер уңыш та, җиңү дә әле ул. Мин бит атларда бәләкәй үк чактан чабам. Авылда туып үсеп, сабатуларда бәләкәй чакта катнашып, атларда чабышып, шулай атлар сиңгән минем күңелемә. Атларга мәхәббәте зур булса да, чабышларга кирип китмәгәндә, спортчы да булмаган, ә җырлауны өстен күргән. Җырчылар гаиләсендә туган егет 4 яшендә үк җырлап караган. Музыка мәктәбен, училищесын, аннан Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Консерватория ул минем бер вектор дисәм дә була. Эстрада ул бер вектор, мюзикл юнәлеше икенче вектор. Әлбәттә, менә консерваториядә мин оперный студияда эшлим. Монда бик күп проектлар була. Җырлыйбыз, куябыз. Бик күп татар оперларын куябыз, татар әсәрләрен куябыз. Анысын да онытмыйбыз. Айдар Сөләйманов исеме татар эстрадасында моңарчы яңгырамады, тик Йолдызлык фестивале белән якыннан таныш булганнар яшь йолдызны яхшы белә. Гран-при иясе ул. Гомумән төрле конкурслар, фестивальләр лауреаты исемен горур йөрткән егет булып чыкты Айдар. Төрле фестивальләрдә, конкурсларда катнашам. Ул әйтик дисәм, ул Төркияләрдәме, Украиналардамы, Казакъстаннардамы, Татарстандамы дисәм дә була. Әлбәттә, Татарстанда үз җирендә җиңгән конкурста, ул конкурс ул Созвездие Йолдызлык фестивале. Аны мин җиңеп чыктым, ярып чыктым. 10 ел мин алар белән бик бәхетлемен, алар белән эшләүемә. Булганнан барда була дигәндәй, Айдар да музыкада гына тукталып калмаган, спорт белән шөгыльләнә. Җиңел атлетика, чаңгы, тимер аяк, сноуборд дисеңме, барысында булдырам ди. Дуслары да шуны раслый. Айдар беренчедән ул бик сәләтле кеше. Ул җырчы гына түгел, ул артист, ул актер. Теләге булса, ул бөтен нәрсәне эшли. Төрек-видение фестивале тагын бер яуланырга тиешле биеклек. Сайлап алу турын бәхәссез узды ул. Иң соңгысы булып атны җиксә дә, беренче булып килде. Бәлки җыры өчен татар продукты булгангадыр. Соңгы көннәрдә заявканы бирдек. Соңгы көннәрдә җырда язылып бетте. Аның сүзләре Ринат Харисныкка, көе Илмир Низамовныкка. Айдар командасының хәзер урак өсте җырны финалга хәтле төзәтеп бетергә, костюмнарны килештерергә өлгертәсе иде диләр. Тамашачыларга исә татар сәхнәсендә кабынырга торган яңа йолдыз өчен җанатасы кала. Сәрия Хәбибуллина, Лилия Галимова, Айрат Мөхәммәтҗанов, Казан телерадиокомпаниясе. Атка атланып сәхнәдә генә түгел, тормышта да җырларга язсын. Шундый